Татарстанның Мөслим авылына нигез салучының анык-чыгы ул. Ун буын бабасын белгән. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Ләбүдә Әхмәт Фида кызы Дәүләтшина белән без Күкмараның иң гүзәл пишмагында, аларның йортында очраштык. Анык чаклары кайта. Язалар. Безнең бабай шулай. 1710 елларда 4 гаилә хәзерге Мөслим бистәсе урынына килеп яши башлый. Мөслим бабай авылга үзенең исемен бирә. Аның улы Мөэмин старшина була, аныгы Габделрәшид мәдрәсә тота. Аңа кадәр дә мин 5 буын бабамның шул яклардан икәнен белә идем. Мөслимгә барганым да булды дип сөйләде ул. Менә язмыш аларны дөнья буйлап тараткан. Мин Удмуртиядә туган. Алмаш районы Татар Туймаш авылы. Безнең якын тирәдә авыллар Удмурт авылы инде районны центр катнаш иде. Районны центрга йөреп укыдык. Үземне менә кичкенәдән 4 яшьләрдән хәтерлимдер. Мин дәвәт дип әйтәдер игендә әтинең авысына аларга гел нәдрим шунда менгәндә уйлап нәдрим мәчет ишек алдыннан үтәсе. Без кем микән татарлар? Менә шушы сорау гел минем башта кайнады. Әти-әниләрегез кемнәр булган сезнең? Әтием серле кешеләр иде, сөйләшмиләр иде күбен. Әни шушында Күкмарада тимерче нәселе. Әтием бик белемле иде. Без шуны гына белә идек, шушы иптәш кызларыннан ачулары килсә миңа мулла калдыгы диләр иде. Мулла калдыгы булып үстем. Пионер алмадылар кеше рәтендә. Бик кимсенеп кайттым. Әтием икенче көнне галстук алып кайтты да, муенга бәйләде дә, кызым, бер кешенең кулы күтәрелмәс, синең муеныңнан галстукны салдырага диде. Әйе, ул вакытларда чит җирләрдә татар булып калу җиңел булмый һәм гомере буе озатып барган. Татар кем ул дигән сорау. Татарстанга кияүгә чыктым инде мин монда, әниемнең туган авылына. Ул сорау төшеп калды. Иркен сулап, үз телемдә сөйләшеп, шушында рәхәтләнеп яши башладым. Сәүдәдә эшли башлый, башта 11 ел китап кибетә, аннан товарчы, яратып эшли. Үзгәреш чорлары аңа каты кагыла. 1995 елда районда музей ачарга ниятлиләр. Ул элеккеге китап кибете минем гомер буе эшләгән. Бой итекче Радыгиннардан калган йорт. Ул йорт җимерлә башлаган инде. Мин китап кибетендә эшләгәндә чыгадыр инде. Хыялыйрактыр инде бәлки стеналарын сыйпап. Мин сиңа бер нәрсә белән булыша алмыйм бит дип уфтана идем. Менә нәкъ шушы бинага аны җитәкче итеп эшкә чакыралар да. 20 елга якын китап белән эшләгән Ләбүдә ханым музейда 327 экспонат белән башлап җибәрә. Март аенда ягусыз йортта аякта ултанлы итек кулда бияләй авыр, тик музей бик кирәк иде ди. Чыгып китәләр борынгы әйберләр тупларга, башта үзләре авылларда йорт сайын йөриләр, аннан халык аңлап ала һәм үзләре китерә башлый. Күкмараның 1870 елга караган Радыгиннар бинасы бу. Нәкъ менә бу бинада бүгенге көндә музей. Инде ул музейның эшчәнлеге өчен үзенең 25 ел гомерен биргән Ләбүдә Дәүләтшина. Бу зданиене менә күргән кешене белән, моны булай музей булыр дип, бундай хәлгә килер дип уйламак. Тана шул рәхмәт Тимер Шәрифович булыштымы, республикан булыштылар, соңында районнан булыштылар, главалар, 10 елның бурыч куйдылар. 10 елның 9 майында җиңү бәйрәменнән соңында кайтабыз дип. И без сүзебездә тордык инде бу. Нинди бәрабәргә, ничек бәрабәрне аны. Дөрес, ул вакытта эшне каян башларга, ничек итсәң дөрес икәнен белеп бетермәсәләр дә, җиң сызганып тотыналар. Цөкләндерү эше озакка бара. Төрле күренешләрне кичерә ул тормышында. Допросларга төшү булды. 2 тапкыр эштән куу булды. Китмәдем. Ябышып утырдым. Хәзер инде безнең 11 меңгә якын экспонат бар. Хәзер эшләү ул хәтле катлаулы да үзе рәхәттә. Хәзер архивлар ачылды. Шулай ук интернет бар. Интернетка бөтенләй ышанып бетеп булмый, без татар. Без Ләбүдә Әхмәт Фида кызы белән эшләүебез белән горурланабыз. Без бик бәхетле. Ул безгә музей эшен яратырга өйрәтте. Менә мин аның белән 18 ел дәврендә эшләдем. Һәм инде бөтен
Тормыш мәктәбен шушы Ләбүдә ханым белән үттем дип әйтәсем килә. Әлеге хезмәтнең ни дәрәҗәдә авыр, әмма бик кирәкле икәне соңыннан гына ачыклана. Үзебезнең Кукмараның менә без ачылганда аның сөйләргә бер генә дә тотынып кулга алып сөйләрдәй тарихы юк иде. Шарифулла Нигъматуллинның язмалары бар иде әз генә. Ә без менә хәзерге яши торган җирдә элекке Кукмара башланган җир. Беренче Кукмараның упоминание дип искә алу 1602-3 елны Песовый китапта. 1997 елны без планга керттек кабер ташларын өйрәнү дип. Китапта чыкты кабер ташлары иң беренче булып республикада. Аннан зиратларыбыз ни хәлдә дип язып чыгалар. Район инде район гына түгел, бөтен Татарстанда зиратларга игътибар арта. Сез канәгатьме менә бүгенге эшләгән хезмәтегез белән? Бу вакытта шушы эшемне Ходай Тәгалә биргән өчен мин бик зур рәхмәтле. Мине шушы эшкә куйган өчен. Мин йөзеп рәхәтләнеп эшләдем. Рәхмәт җитәкчеләргә, комачауламадылар. Бик күп исемнәр кайтардык Кукмарага. Инде иң зуры менә Чингис Тарикович Айтматов дип әйтәбез. Язучының нәселе атаклы татар сәүдәгәрләренә барып тоташа. Ләбүдә дәүләт шуны сүзләренчә, шәҗәрәне тәртипкә салу 1997 елда башланган. Ул вакытта шәҗәрәдә атаклы татар сәүдәгәрләре Ишмән нәселенең 432 кешесе исеме күрсәтелгән була. Шәҗәрәне гарәп теленнән тәрҗемә иткәндә тагын бик күп исемнәр ачыклана. Бербаш авылында 67 хуҗалык, шушы Мәмәт нәселе. Алар да шушы Ишмәннән китә. Алар да шушы Чингис Айтматов белән, менә Үтәмишевләр белән, алар бөтенесе бәйле. Бүген инде ул музейын калдырып лаеклы ялга китте. Тик күңеле белән гел хезмәттә. Билгеле, аның янында ныклы гаиләсе. Әни белән әтидә без ике бала, абыем бар, үзем бар. Икебез дә тормышта, икебездә дә икешәр бала, Аллага шөкер. Әнинең 4 оныгы бар. Абыем Казанда яши. Без әни белән монда бергә шушы йортта бүген көндә әти белән әни белән бергә яшибез шушында. Әни иң зур киңәшче минем. Төптән алып бөтен әйберне бүген көндә әни миңа икебезгә инде абый белән балаларга сөйләп күрсәтә. Менә шәҗәрә төзеде хәзер име. Әле бит эшләнмәгән гамәлләр байтак. Белгән күргәннәрне китап итеп башкарасы, аны киләчәк буынга тапшырасы бар. Безгә калса шундый тыйнак затлы шәхесләребездән үрнәк алырга, аларны зурлап яшисе. Безнең районның 40-ка якын авылы бик яхшы тарих китабы чыкты. Без соңгы елларны бик матур яшибез. Кукмарабыз бик матурланды. Горурланыклык эшләребез дә бар. Узганыбыз бар. Шундый ук киләчәгебез булсын иде. Ләйсән Садретдинова, Татарлар, Кукмара районы.